Тышта әле қор өреп гөрләүкләр ага башламаса да, бакчачылар, шәхси хуҗалыклары булган кешеләр өчен җәйге сезон башланды дип әйтергә була инде. Бакчачылар үй шартларында яшелчә, төрле чәчәк үсентеләрен әзерләүгә кереште. Ачык һавадагы туфракка күчереп утыртканчы, үсентеләрне билгеле таләпләргә җавап бирерлек туфракта тиешенчә карап үстерү сыйфатлы орлыкларны сайлап алу мөһим. Тәҗрибәле бакчачылар орлыкларны көздән үк әзерләп куйган булса, икенчеләре исә бу турыда гадәттә сезон алдыннан гына кайгырта башлый. Орлыкларны зур сәүдә кибетләреннән, базарлардан сатып алырга яки почта аша кайтарырга мөмкин. Орлыкларны сатып алганда нәрсәләргә игътибар итәргә һәм ничек итеп алданмаска. Россельхознадзорның Татарстандагы идарәсе фитосанитария күзәтчелеге бүлеге дәүләт инспекторы Миләүшә Кадырова кызыксынучыларга кайбер киңәшләрен тәкъдим итә. Сатучыдан сорарга кирәк свидетельство на семена дигән документ. Ул менә документта орлыкның артында күрсәтелгән була аның партиясы, орлык исеме күрсәтелгән була, ничә ел бу орлыкны чәчеп була. Карарга кирәк, анда ничә елга орлык салынган. Безнең монда күп орлыклар салына, менә шундый ялтыравыклы, шундый матур чәчәк ясалган, кыяр ясалган, алар 2 ел, 3 ел сатыла. Аларның менә пакетлары специализированный, менә шуңар салына 2-3 ел саклап була. Но киңәш итәрим, шундый зур кибетләрдән алырга, әби-бабайлар ул орлыкларны сатып бетерә алмыйлар 1 ел эчендә. Аннан саклыйлар урамда, ниндидер дымлы урында.